кем хаҗ кыла, хаҗганы кайтканда яңадан анадан туган шикелле бер гөнаһсыз кайтыр дигән хадис бар. Ләкин иң зур максат кабуллыкта. Рамазан айында уразаңны яхшылап тоң икән, синең ураза гамәлең генә камиллек рәвешендә Аллаһ Тәгалә тарафыннан кабул ителергә мөмкин. Уразаң гына, башка гамәлләрең түгел, башка мәсьәләләрдә сиңа савап язылмый бит инде. Юк, чынлап та, әгәр дәген менә кеше бер гамәл кабул икәнме, ул аны тәрбияли. Мөмкин түгел. Әгәр дәген кеше чын ихластан гыйбадат кыла икән, Аллаһ Тәгалә аны иншаллах кабул итә. Әмма ләкин сез әйткән ният белән кыла икән, хаҗдагы мәсәлән мин гөнаһ кыла дагын, аннары менә хаҗга барып кайтам дагын, чистарынып кайтам дип. Яки Рамазанда мисал өчен мин ураза тотам дагын, гөнаһларымнан арынам, ул миңа Аллаһ Тәгалә савап бирә дип. Әйе, иншаллах Аллаһ Тәгалә савап бирә. Әмма ләкин уразаның төп максаты Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ләгалләкум таттакун", сез тақвалыкка ирешергә дип әйтә. Әгәр дәген безне уразабыз тақвалыкка ирештерми икән, монда сорау бирергә кирәк. Бу безнең уразабыз кабул булдымы икән, юкмы икән? Шуңа күрә мусульман кеше ул гамәлне кыла, сүздә юк. Ләкин аны борчырга тиеш кабуллык тагын. Сыйфат дигән нәрсә, менә кеше бит бер әйберне эшли, аннары аны комиссия кабул итеп ала мисал өчен. Брак түгелме, яхшымы, сыйфатлымы, шулай бит инде. Аннары гына аны чыгаралар сатуга. Нәх шулай ук. Безнең гамәлебез, син гамәлне кылдың, әмма ләкин Аллаһ Тәгалә кабул иттеме, юкмы? Һәм Аллаһ Тәгалә безне карый. Мәйдә сүрәсенең ахырында дагы Аллаһ Субханаһу Тәгалә Гайса алейхиссаламның сүзләрен китергәч, без куштыкмы сиңа үзеңгә табынырга, әниеңгә табынырга дип әйткәч, я Раббым, син әйттеңме шулай дип әйткән? Юк, Гайса алейхиссалам, юк дип әйтә, я Раббым, алай дип әйткән булсам, син белер идең дип әйтә. Мин алай дип әйтмәдем, фақат әйттем, син кушкан сүзләрне генә бер Раббым сиңа гына гыйбрат кылсыннар, дип әйттем ди. Кешеләрне шуңар гына чакырдым ди. Шуннан соң Гайса алейхиссалам әйтә: "Ин ту'азибхум фа иннахум гыйбадук". Әгәр дә син аларны газапласаң, алар синең кулларың. "Ва ин тагфир лахум фа иннака антал азизул хаким". Әгәр дә гафу итсәң, син бик кудрат һәм хикмәт иясе дип әйтә. Шуннан Аллаһ Тәгалә әйтә: "Калаллаһу ал-йawma янфау ас-садиқина сидқухум". Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кемнәрне гафу итәм, кемнәргә файда бирә кыямәт көнендә? Бу көнне ярдәм итә тугры ихлас кешеләргә, шушы көн файдалы була" дип әйтә. Шушы көнне син Аллаһны чын ихласыннан танып, Аллаһ Тәгаләне белеп, һәм син әгәр дәген чын ихласыннан Аллаһка тугры булып, гыйбрәтне башкаргансың икән, менә шул вакытта сиңа файда кил. Менә шул вакытта менә бу кешеләр котылачаклар. Шуңа күрә менә без гыйбрәтне башкарганда, ураза тотканда, кайбер кеше чынлап тагын бәлки башларга мөмкин, менә әле иманнары заиф булган кешеләр әтисе әйткән өчен, әнисе әйткән өчен, яки иптәшләре әйдә тотып карыйк инде дип әйткән өчен тотырга мөмкин. Әмма ләкин дин кардәшем уйла фикерле. Бу уенчык әйбер түгел. Ягъни диндә мәгънәсез әйбер юк. Анда тотып карап була, тотып карамасам булай, андый әйбер түгел. Без гыйбадат башкара. Без Рамазан аенда һәм без бийек Раббыбызның әмрен үтибез. Аллаһ Тәгалә безгә аны әмр итте. Аллаһ Тәгалә аны безгә кушты. Менә шуңа күрә безнең уразабыз шушындый мәгънәгә ия булырга тиеш. Ягъни бу гыйбадат, гыйбадатның асылы бар. Ул да булса ихласлылык, ягъни ул чын ихластан башкарылырга тиешле һәм инде шәригатькә муафик булырга тиеш. Син аны теләсә ничек түгел, менә минем үземчә гыйбадат кыласы килә әле дип, менә мин үземчә ураза тотам әле, ярты көн тотам дагын, ярты көн тотмыйм дип, алай ярамый. Ике асыл булырга тиеш. Беренчесе Аллаһ ризалыгы өчен, чын ихластан, икенчесе динебез күрсәткән таләпләрдә булырга тиеш. Тәртип белән шушы гыйбадәткә дәген шулай игътибар итәргә кирәк. Без тормыштан айрылып бетә алмыйбыз, бар бу тормыштан, әйме? Уразада да шулай. Менә кайбер кешеләр уразага кергәндә инде алар үзләренең сәламәтлекләре турында да уйлыйлар. Менә ашказаны авырулары белән, башка авырулар белән чирләүчеләр, буыннар белән чирләүчеләр. Алар әйтә: "Ураза тотсак, ичмәсәм сәламәтләнеп тә чыгабыз аннан", диләр. Шуның өстенә әле, менә сез әйттегез бит, әйме? Уразаны башка милләт вәкилләре, башка дин әһелләре дә мөселманнарның уразасын тотып карыйлар. Нәрсә икән ул, ничек икән ул, ни өчен шушындый үзенә тартып тора торган әйбер икән ул дип. Россиядә 2 каналда бер юлы сәламәтлек турында атна буе тапшырулар бара, иртәнге якталар, әйме? Анда да хәзер әйтәләр. Менә мөселманнарның уразасы ул сәламәтләнү чарасы, ул ашказаны авыруларын айруча нык дәваларга ярдәм итә. Беренчесе, икенчесе әйтә: "Карагыз мөселманнар, алар 5 тапкыр тәһарәт алалар, 5 тапкыр чистарыналар көненә" дип. Гигиена турында тапшыру булса, шуны Россиянең
иң көчле галимнәре, медицина галимнәре аны инде мисал итеп китерә. Менә шушы үрнәктә тәрбияләнергә кирәк. Әйе, әлбәттә, чөнки динебез, әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәала дине. Аллаһ Тәала ингән дин. Шуңа күрә һәрбер гыйбадәтебездә шундый хикмәт бар. Менә әле иптәшем әйтеп тора, әни муразага кирде ди. Бер көн генә дип кергән иде, хәзер инде тота башлады ди. Чөнки хәле яхшырып китте ди. Кан басымы дагын тәртипкә килде дип әйтә. Үзе рәхәтлек сизде дип әйтә. Әлбәттә, ураза ул менә сәламәт кеше өчен күтәрерлек гыйбадәт. Әгәр дә инде кеше авырый икән, чынлап та инде күтәрә алмаслык авыру бар икән, ул вакытта Аллаһ Тәала кичектерергә кушты. Менә Аллаһ Тәала әйтте: "Юридуллаһу бикумул юср ва ла юриду бикумул уср" диде. Әгәр дә сәфәрдә булсагыз, авыру булсагыз, башка көнне каза кылыгыз дип әйтте. Аллаһ сезгә җиңеллек тели, авырлык теләми дип әйтә. Ягъни менә безнең динебезнең бу асылы, ул җиңеллек. Әлбәттә, кайбер кеше әйтер, ник мәшәкать бар бит инде. Әйе, ник мәшәкатьсез булмый инде? Һәрбер эштә мәшәкать бар. Эшкә барганда да мәшәкать бар, шулай бит инде. Мәшәкатьсез булмый. Гыйбадәттә мәшәкать бар. Әмма ләкин кеше күтәрә алмаслык мәшәкатьне Аллаһ Тәала безгә йөкләми. Аллаһ менә Раббыбыз аны күп урыннарда тахарат мәсьәләсендә, таяммум турында әйткәндә әйтә: "Юридуллаһу юхаффифу анкум", Аллаһ Тәала сезгә җиңеләйтергә тели. Ягъни бу диннең асылы. Пәйгамбәрбезнең сүзендә "Ад-дину юср" диде. Дин ул җиңел диде. Авырайтмагыз динне дип әйтте. Ягъни кеше үзенә мәсәлән ниндидер йөкләмәләр йөкләп үзе авырайтып бетергә тиеш түгел. Әлхәмдүлилләh, динебез җиңел. Аллаһ Тәгаланың әмрен үтәп барсак, ул җиңел дин. Шуңа күрә сәламәтлек ягыннан әйткәндә, һич шиксез уразада әгәр дәген кеше дөрес ураза тота икән, сәламәтлеккә файда бар. Әмма ләкин кызганычка каршы без мусульманнарда кайбер гаеп. Без игътибар итмибез, менә нәфсебезгә хуҗа бетерә алмыйбыз ифтар мәсьәләсендә. Кайбер вакытта кеше артыграк ашап куяннары эчә урта дип зарланырга мөмкин. Яки сәхәрдә Көне буе үзен тыныч хис итү өчен шулай эшли. Шуның өчен дә, ләкин шул вакытта әзрәк кайбер уңайсызлык булырга мөмкин инде. Әмма ләкин шаманы тотырга кирәк. Әгәр дәген шамасын белсә, хәтта кайбер галимнәр әйтәләр, киресенчә теге, әгәр дәген кеше авыр эш эшләми икән, уразада ул нидә ялда, аның әллә ни авыр эше юк. Ул кешегә киңрәк ашарга кирәк диләр. Сәхәрдә әзрәк ашаса, ягъни әзрәк хәле бетсен, әзрәк тамакка кипсен, ягъни авырлыкны сизсен дип әйтәләр. Ягъни кеше күтәрә алмаслык түгел, әмма ләкин чөнки син уразада менә шушы халәтне тойсан, син тагын якынрак, күңелен тагын якыная. Чөнки син инде мискинлек хәлендә. Инде хәлем бетте, телләрен кипте. Менә шул вакытта син Аллаһка тагыдан якын. Чөнки син гыйбадәттә, һәм синең менә шушы гыйбадәтен сине ардырды. Әмма ләкин инде кеше, мәсәлән, физик зур эш эшли икән, юлга чыгарга кирәк, яки җаваплы эштә эшли икән, ураза килеш ул әз ашаса, сәхәрдә әз ашаса, әлбәттә хәле бетә һәм ул эшенә зыян китергә мөмкин. Шуңа күрә анда инде киңәш итәләр, яхшы итеп ашан, яхшы итеп туклан, синең уразан синең хезмәтеңгә зыян китермәсен дип әйтәләр. Менә монда аерырга кирәк шушы әйберне. Шуның өчен һәр кеше үзен белүче инде. Үзен шушы уразада әзрәк тәрбияли алса, бик яхшы.